Hürmetli radyo dinləyicilər, hozir biz sizni xalqımızның ataqlı yazıcısı Fatih Amirxanның Shafiqullah əsəri boyunca işlənən radio tamaşa dinlərə çağırabız. Аны sizin ixtibarga təqdim etar aldından əsərinin tarixi turunda bir-iki söz. Fatih Amirxanның Shafiqullah degan әлеге satirik hekayəsi якынча 1924-25 елларда, ягъни большевиклар диктатурасы тулысынча урнашып, тоталитар режимның шактый ныгыган чорында языла. Шул сәбәпле гасырлардан килгән дини йолаларның, гырыф-гадәтләрнең тамырын кырытучы яңа идеологияны, яңа тәртипләрне ачы тәнкыйтьләгән бу әсәр Фатих Амирхан исән чакта, ул 1926 елда вафат була, дөнья күрә алмый. Ә инде аннан соңгы елларда аңлашылганча, әсәрне бастырып чыгару түгел, аның турында хәтта сүз йөртү дә мөмкин булмый. Шуңа шөкранә кылырга кирәк. Шафигулла хикәясенең кулъязмасы ниндидер бер мөгъҗиза белән Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм тарих институты фондында исән-сау сакланып кала. Һәм менә ниһаять 1991 елда профессор Азат Әхмәдуллинның сүз башы белән Идел журналында басылып чыга. Сүз башында әйтелгәнчә, берәр догмага фанатикларча башыру, аны гамәли тормышта сукырларча куллану, нинди кызганыч һәм көлке хәлләргә китерергә, шәхесне ни дәрәҗәдә мәгънәсезләндерергә мөмкин икәне Шафигулла образында бик ачык күренә. Шамаилләр белән сугышу, инде мәрхүм булган ата-ана хәтере белән бәхәсләшү, советча булам дип балага яңа исем куштырулар, 20 ел торган хатынны талак кылулар, ялган дәрәҗәгә омтылу һәм кызыгулар. Коммунистический обществода берәм-берәм личностларга игътибар булырга тиеш түгел. Личность булмый, коллектив кына була дип лафырулар. Булар барысы да җәмгыятьне сазлыкка, мәнфәгатьләрен санга сукмау сәбәпле шәхесне таркалуга алып килгән фәлсәфәләр, таныш фәлсәфәләр, ди сүз башы авторы. Әйе, җәмгыятебезне, халыкларны һәм милләтләрне ахмакка чыгарып алдауның беренче адымнарын, башлангыч адымнарын Фатих Амирхан шул елларда ук әүлияләрчә күреп ала белгән. Һәм бүген дә актуаль яңгыраган әлеге әсәр язучы тарафыннан дустана шарж дип билгеләнгән булса да, нигездә совет җәмгыятендәге идеологик мукытлыкка ачы сатира булып тора. Инде килеп, радио тамашаны тыңлыйк. Инсценировка авторы Рөстәм Акъегет, режиссеры Фәрит Җәләй. Тавыш операторлары Асия Бикбау, Гөлсинә Дәүләтшина. Уенда катнашалар: Шафигулла агай, Рауил Шәрәфи, Сәрви Җамал, Нәҗибә Ихсани, бала Фирая Акбар, Михайлов Ринат Таҗетдин, Рәхимов Илдус Әхмәтҗан, алып баручы Айрат Арслан. Ленин күмелгән көннең кичендә митингтан өенә кайтып кергәндә Шафигулла агайның күңеле соң дәрәҗәдән эчкәргән, күзләре яшьләнгән иде. Бүгеннең нинди көн икәнен беләсеңме син, катын? Владимир Ильичне күмгән көн бит бүген. Эх, Сәрби. Bütün dünya işçileri үзләренең башлыкларын юалткан көн бит бүген. Bütün dünya işçileri yetim калган көн бит бүген. Bütün җир
Күкшіларға тиешкін бит бүгін. Шафиғулла ағайның мұндан соңғы сөзлері аңлашылырлық болмады. Жылаш, мышқылдаш, бұрын жұмшару һәм күз яшының күшеюі сөзләріне басқаннар еді. Сәрви күптән инде иренең партиясыз булса да, Ленинга бик ихласлы икәнен белсә дә, аңар Шафиғулласының бүгенгә бу кадәр йомшавы көтелмәгәнрәк бер хәл иде. Шафиғулла агай Ленинның үлүен ишеткәч, чын күңелдән кайгырган булса да, бу көнгә хәтләле булай күз яшы белән җыламаган иде. Сәрви ире җылаудан туктаганнан соң гына сүзгә кереште. Байлар бик куанырлар инде. Безнең фәкыйр халыкка тагын көн калмас инде. Юк! Юк, катын! Байларға yol беру юк инде ул. Рәхимов Ибдәш әлегенә менә шуны сөйләп кайтарды. Владимир Ильич үлгәнгә карап ди, без буржуйларга юл бирмәбез ди. Ленин үлмәде ул, аның партиясы калды ди. Инде Ленин үлгәч, һәммә сознательный рабочийлар партиягә кергә тиешләр. Менә хәзер Ленинский набор башлана. Рабочий халык партиягә язылып, бөтен дөнья буржуйларының котларын чыгарсын. Ленин үлгәнгә шатланулары җибәрелсен ди. Hey, катын! Hey, катын! Син дә минем кебек сознательный булсаң иде. Соңгы бер-ике ай эчендә Сәрви картыннан бу сүзне шактый еш ишетә. Сознательный түгел син, несознательный син. Сознательный булсаң иде син, булай булмас идең, тегеләй булмас идең дип шелтәли иде аны Шафиғулла агай. Үз тирә күршеләрендәге бик күп ирләрнең хатыннарын бик кабахат сүзләр белән сүгүләрен көн сайын ишетеп тора торган Сәрви Шафиғулланың шулай начар сүгенмәвен күңелдән тәкъдир итсә дә, бу сүз аны җәберсендерә, кимсендерә, бу сүз әллә нинди серле, куркыныч һәм гаҗәеп кимсетүле мәгънәгә ия булып, башлыча байлар яклы икәнлекне күрсәтә шикелле иде. Бик әкәмәт кешесен кат. Тотасың да шулай дисең. Минем сиңа әле кайчан байлар яклы булганымны күргәнең бар. Ул гына җитми тагы. Дурман бар синдә. Религиозный дурман. Шул харап итә сине, шул. Товарищ Михайлов әйтә, сезнең катыннарыгызда религиозный дурман бар ди. Сез үзегез сознательный рабочий булгач, Аллага, Иисуска, Магумиткә, пупларга, муллаларга ышанмыйсыз инде билгеле. Менә сезнең катыннарыгыз шуларга ышанып, сезгә чын сознательный рабочийларча торырга, коммунистларча красный бот төзергә ирек бирмиләр ди. Рахимов Ибдәш әйтә, татар рабочийларында шул эш харап итә. Аларның да катыннары дин белән агуланганнар ди. Дин әфюл ди, агул ди. Сознательный рабочий Аллага, Мөхәммәдкә, муллага ышанып, үзен алдалап йөртмәс. Сез үзегез ул шипухаларга ышанмый торгансыздыр бит ди. Күбегезнең катыннары несознательный, сез ирләр аларга аңлатырга тиешләр ди. Әстәгъфирулла дигән карт җүләр, Ходай урыр үзеңне. Менә катын, дурманың тотылды хәзер. Синдә религиозный дурман бар. Үзең несознательный яшь, миңа ачуланасың. Несознательный син. Дурман син. Шафиғулла теленә бүген әүвәл мәртәбә кергән бу дурман дигән сүз мәгънәсе аңлашылмауга карамастан Сәрвигә бик начар тәэсир итте. Бу сүз несознательныйга караганда да авыррак шелтә сүзе, каты сүгенү сүзе шикелле тоела иде. Дурман имеш. Мин нишләп дурман булыйм? Минем Аллага шөкер, бер генә дә гаебем юк. Мине бер генә кеше дә дурман дия алмас. Менә син үзең карт башың белән бит әстәгъфирулла. Аллаһ Тәгалә безгә тел озайтып утырасың. Менә
сознательный дурман болайын да ул белесең килсә. Ey qатын! Ey qатын! Хатыны ярсыганнан ярсый башлаганда Шафигулла сүз узайтып тормый, татлы күлү белән мәсьәләне бурып җибәрә иде. Гадәтенчә, бу юлы да шулай итте. Хатынының религиозный дурманы тотыла торып, дурман дигәнгә ачулануы һәм моның үзен инде динли булудан бөтенләй тәүбә итеп, дурманнан бөтенләйгә котылып калган сознательный рабочий Шафигулланы син үзең дурман дип сүгүе аның көләсен китерә иде. Ул ачусыз, татлы көлеш белән генә үткәреп җибәрде. Көннәрнең берсендә Шафигулла агай төши шатлык һәм ләззәтле рух күтәренкелеге белән өенә кайтып керде. Сәрви өйдә булмаганлыктан Шафигулла агайга үзенең ләззәтле туйгыларын сөйләшеп бүлешергә насыйп кеше юк иде. Ул Худайга шөкранә кылып, уйлап кына, ләззәтләнеп утырмакчы булган иде, кинәт кенә аның үз каршындагы диварга иленгән иске рамлы Шамаилга күзе төште. Рамга куелган, инде шактый саргайып беткән кәгазьгә чәчәкләп бисмиллалар язылган иде. Шул чак аның күңелендә иптәш Рахимов белән иптәш Михайловлар пәйда булгандай булды. Гуялар аны "Эй син карт җүләр" дип шелтәлиләр иде сыман. Партийныйда булдың бит. Нинди ул тагы Худайга шөкранә дигән сүзләр. Синең үзеңнең дә дурманың чыгып бетмәгән әле. Яшейкада тәрбияләнәсең бар әле синең. Башыңдагы миеңнең дурманлы кисәген чыгып алырга кирәк әле. Рабочий халыкны шушы дурманнар хәзергә хәтле харап итеп тоттылар шул. Шушы дурманнар, икуналар, бисмиллалар, пуплар, муллалар. Шушы уйлардан соң ул утырган урыныннан кузгалды һәм рам ишендәге бисмилланы алып, аны пөхтәләп кенә 8гә бүкләде дә кисәсенә салып куйды. Ярты сәгать үтәр-үтмәстән Шафигулла агай бик ашыгып завод капкасыннан барып керде һәм җыелышып торган эшчеләр төркеменә бик җитди, бик серле кыяфәт чыгарып, завком рәисен, яшейка секретарен, завод эшче хәбәрчесен чакыруны үтенде. Чакырылган кешеләр табып китерелгәнче, Шафигулла агай көтү сабырсызлыгы белән ары-бире йөрөнгәли торды. Бер-ике мәртәбә үзенең күкрәге турысын өстән аска таба сыпырып алды. 3-4 мәртәбә үзенең кәҗә сакалын учлап тотып сыпырды. Ул бик тә сабырсызлана иде. Килеп җиттеләр. Шафигулла агай кисәсеннән бисмиллалы кәгазьне чыгарды да, үзенә серле бер сәер төс чыгарып, уртага басты, татлы гына тамак кырды, тантаналы тавыш белән сүз башлады. Мин барыгызга да пример булсын дип эшлим әле бу эшне, иптәшләр. Икуналар, бисмиллалар безне эшче халыкны хәзергә хәтле бик күп изеп тордылар. Без сознательный эшчеләр, ул дурманнарны бетерергә тиешләр. Менә мин сезгә пример күрсәтәм. Күрәсезме менә бу дурманны? Мин бу бәдбәхетне стенага элеп куелган җиреннән тартып төшереп монда алып килдем. Һәм дә менә хәзер сезнең күз алдыгызда аны кискәләп, тураклап бетерәм. Менә. Шафигулла агай кәгазь кисәкләрен биеп таптады. Рахимов белән яшейка секретаре кул чабалар, браво кычкыралар иде. Тыңлаучылар арасыннан аларга иярүчеләр шактый булды. Таптап туктауына шулар ук Шафигулла агайны һавага да чөйделәр. Шафигулла агайның ышуы һәм татлы, һәм тантаналы иде. Куллардан төшеп җиргә баскач, Шафигулла агай күз карашын эшче хәбәрчегә юнәлтеп, нутык сыман бер нәрсә сөйләде. Менә шушындый пример булырлык эшчеләрне гәҗиткә язып торыр өчен без хәбәрче сайладык. Безнең хәбәрчimiz
Әуәлге пүстәк гәҗитчеләр шикелле, гәҗиткә юк-бар такмаса язып тутырмас, эшчеләр өчен кирәкле менә шушындый эшләрне язар. Кирәк дисез икән, кая килеп, кая китми, 2-3 сум акча. Портретымды алдырып бирәмен. Заводтагы эшен тамамлап, өенә кайтканда да әле Шәфигулла агайның татлы, тантаналы кәефлеге кимемәгән иде. Шәфигулла иптәшем кайтты, хатын. 54 яшьлек создательный карт. Пример мисең әйтим. Кайтканыңны болай да күреп торам, карт жүлер. Шыр ялангач киеңнең бердән-бер бизәген, мәрхүмә әниемнең кадерле истәлеген ишеттең син, карт жүлер. Шамаилне кая куйдың? Шуны әйт син миңа, вайт! Катын, безгә, партийный кешегә, мөмкин дә түгел олаш. Синең дурманыңны күз алдымда күреп, шыдап туру мөмкин түгел, катын. Кадеремне белергә тиеш. Менә шуның аркасында бөтен эшче крестьянгә пример булды. Кул өстендә чиеп йөрттеләр. Кем ире дигәндә, Сәрви ире диярләр бит. Сиңа да йөзаклыгы мин сиңа әйтим. Синең дурманың урынына мин Владимир Ильич портретын алып кайтып белеп куям. Бөтен эшче крестьянгә тагын бер пример мин сиңа әйтим. Син, карт жүлер, әллә инде катырынып, коммунистлыкка да язылдыңмы? Шу, катын, шу. Ай, дурман баш син. Шөкер Худайга диген. Син партийный кеше түгел. Сиңа ничек дисәң дә ярый әле. Иреңне бер сүзсез партиягә яздылар. Андый бәхетләрне төшендә күрергә зар булып йөрүчеләр бетәсе юк. Кызыл билетнең исен иснәргә зар булып йөрүчеләр мең-миллионнар. Шайхмәттинне, ана, үзе ишә, үзе җомгага бердә калдырып ише йөри дип, партиягә язмаска булганнар әле. Эй, катын, сознательный булсаң исен, бу шатлыкларның, бу бәхетләрнең кадерен белеп кенә торыйың. Безгә, партийный кешегә шөкер дияргә ярамый, әмма дә ликин, катын. Бәхетле җаннар икәнбез. Кадерен генә белик инде. Кызыл тормыш түзү турындагы митингтан кайткан Шәфигулла агайның йөзенә чыккан татлы төшүлек белән бергә күзләренә чыккан серле хәйләкәрлекне күрүгә Сәрви бер кадәр куркынып калды. Ни булды, карт? Юк инде. Сәрви иптәш. Карт-март дигән сүзләреңне хәзергә куеп тор инде. Иртәгә Савицкий никах укытканчыга хәтле мин сиңа ир түгел, син миңа катын түгел. Син акылдан шаштыңмы әллә, карт дурак? 20 елдан артык катын булып торырга яраган Сәрви инде катын булырга ярамый башладымы? Инде марҗа кирәк булдымы? Эй, наданлык. Эй, несознательный Сәрви иптәш. Эй, аңсызлык. Сәрви сиңа миннән талак. 3 мәртәбә талак, 1000 мәртәбә талак. Карт эт катырынды бит, кара инде. 20 ел торган катыны ярамый башлады бит. Балаларны ятим итә бит. Эй, наданлык. Эй, несознательный. Эй, аңламау. Мин иртәгә хәтлегенә талак итеп торам бит. Сәвитский никах укытканчы, Сәвит кушканчалап икәү балып теркәлеп кайтканчы гына талак итеп торам бит. Безгә, партийный кешегә, дурманлы мулла никахы белән торырга ярамый бит. Шуннан гына мин сине талак итәм бит. Менә иртәгә барып теркәлеп кайтамыз, яңадан син минем катым булып китәсең бит. Шәфигулла агай көч хәл белән хатынын җылаудан туктатып, аңар үзенең планын аңлатты. Без инде
Харам булдык бит соң. Ай, несознательныйсың син, Сәрби Жамал. Шул кирәк тә шул. Безгә дурман буенча харам булу кирәк тә. Дурман буенча харам булып, Сәвицкий никах белән, чын сознательный никах белән, дурманнардан, икуналардан, муллалардан котылып, красный бот төзеп тора башлыймыз. Рахимов иптәш әйтә, красный бот төзеп тора башламыйча, иске семьяны җимермичә торып, сезнең һичбереңез чын коммунист була алмый, чын сознательный була алмый ди. Менә мин хәзер тагын бер кат эшче крәсьян иптәшләргә пример булам. 54 яшьлек сознательный карт. Мулла укыган дурманлы никахны бузып, чын красный никах укыттырам. Һәммәсенә пример мин әйтим. Шафигулла агай бу көнне Сәрвигә бер мәртәбәдә катын дип эндәшмәде. Сәрви иптәш дип кенә йөрде. Шәй янында да ул Сәрвигә карамаска тырышып кына утырды да, хатынының башка вакытлардагы шикелле якын күреп мөгамәлә итүенә каршы килде. Сәрви иптәш, бүгенгә без Сәвицкий намахрам булып торамыз инде. Менә иртәгә Сәвит никахы укыткач, тагын мин сиңа әйтим, ирле хатынны булып тора башлармыз. Бүгенгә әле без Сәвицкий намахрамнар. Урыннарны да аерым җаярмыз. Ничә еллар мин сиңа әйтим, дурманлы никах белән торып, гомер әрәм ителгән. Ничә еллар мин сиңа әйтим, мулла никахы белән бүтән эшче крәстияннәрне изеп, хур итеп тотылган. Бер уйласаң, үкереп җыларсың мин сиңа әйтим. Икенче көнне гражданлык хәлләрен теркәү бүлегендә никах теркәлеп куйгач, Шафигулла агай Сәрвине яңадан катын дип йөртә башлады. Менә хәзер, шикердәшик, катын инде син миңа. Настоящий Сәвицкий катын мин сиңа әйтим. Хәзергә кадәр торганбыз икән гомер әрәм итеп. Менә хәзер Михайлов иптәш алдында күкрәккә сугып әйтәләм инде мин. Моя жена, не чиркәүне жена, а настоящий Сәвицкий жена дим. Хәзер яшәйк алдында, партийный иптәшләр алдында йозаклык инде. Хәзер без икәүләшеп пример булыйк инде. Кичә син дулап яткан буласың. Карт дурак дисең. Дурак кеше, бүтән эшче крестьянга пример булдымы соң? Кадерен, тәмен генә белеп торыйк инде. Бүтән нәсел руымыз өчен мәңгелек йозаклыгы булды инде бу эшләр. Сез халкыбызның атаклы язучысы Фатих Әмирханның Шафигулла агай дигән әсәре буенча эшләнгән радио тамашаның беренче өлешен тыңладыгыз. Аның икенче өлеше тиздән Россия радиосының соңгы хәбәрләреннән соң 16 сәгать тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга халкыбызның атаклы язучысы Фатих Әмирханның Шафигулла агай дигән әсәре буенча эшләнгән радио тамашаның икенче өлешен тәкъдим итәбез. Кызыл тормыш төзү турындагы митингтан кайткан Шафигулла агайның йөзенә чыккан татлы төшүлек белән бергә күзләренә чыккан серле хәйләкәрлекне күрүгә Сәрви бер кадәр куркынып калды. Ни булды, карт? Юк инде. Сәрви иптәш. Карт-март дигән сүзләреңне хәзергә куеп тор инде. Иртәгә Сәвицкий никах укытканчыга хәтле мин сиңа ир түгел, син миңа катын түгел. Син акылдан шаштыңмы әллә, карт дурак? 20 елдан артык катын булып торырга яраган Сәрви инде катын булырга ярамый башладымыни? Инде марҗа кирәк булдымыни? Эй, наданлык. Эй, несознательныйлык, Сәрви иптәш. Эй, аңсызлык. Сәрви сиңа миннән талак. 3 мәртәбә талак, 1000 мәртәбә талак.
Qarт et қатырынды бит қарайынды. 20 ел тұрған қатыны ярамай башлады бит. Балаларны ятим ите бит. Ей наданлык, ей несознательлік, ей аңламау. Мен иртеге хәтлігіне толақ итеп тұрам бей. Сәуит іскі никах оқытқаншы, сәуит құшқаншалап икәу балып, тіркәліп қайтқаншы ғына толақ итеп тұрам бей. Бізге, партийный кішіге, дурманлы мулла никахы білән тұрға ярамай бит. Шуннан ғына мен сені толақ итәм бей. Менә иртәгә барып тіркәліп қайтамыз, яңадан сен минем қатын болып кетәсің бей. Шафигулла агай күш хәл белән хатынын җылаудан туктатып, аңар үзенең планын аңлатты. Без инде харам булдык бит соң. Ай, несознательныйсың син, Сәрби Жамал. Шул кирәк тә шул. Безгә дурман буенча харам булу кирәкте. Дурман буенча харам булып, Сәуитский никах белән, шын сознательный никах белән, дурманнардан, икуналардан, муллалардан құтылып, красный бот төзеп тора башлыймыз. Рахимов иптәш әйтә, красный бот төзеп тора башламыйча, иске семьяны җимермичә торып, сезнең һичбереңез шын коммунист була алмый, шын сознательный була алмый ди. Менә мин хәзер тагын бер кат эшче крестьян иптәшләргә пример булам. 54 яшьлек сознательный карт. Мулла укыган дурманлы никахны бузып, шын красный никах укыттырам. Һәммәсенә пример мин әйтим. Шафигулла агай бу көнне Сәрвигә бер мәртәбәдә катын дип эндәшмәде. Сәрви иптәш дип кенә йөрде. Шәй янында да ул Сәрвигә карамаска тырышып кына утырды да, хатынының башка вакытлардагы шикелле якын күреп мөгамәлә итүенә каршы килде. Сәрви иптәш, бүгенгә без Сәуитский намахрам булып торамыз инде. Менә иртәгә Сәуит никахы укыткач, тагын мин сиңа әйтим, ирле хатынны булып тора башлармыз. Бүгенгә әле без Сәуитский намахрамнар. Урыннарны да айырым җаярмыз. Ничә еллар мин сиңа әйтим, дурманлы никах белән торып, гомер әрәм ителгән. Ничә еллар мин сиңа әйтим, мулла никахы белән бүтән эшче крестьяннарны изеп, хур итеп тотылган. Бер уйласаң, үкереп җыларсың мин сиңа әйтим. Икенче көнне гражданлык хәлләрен теркәү бүлегендә никах теркәлеп куйгач, Шафигулла агай Сәрвине яңадан катын дип йөртә башлады. Менә хәзер, шикердәшик, катын инде син миңа. Настоящий, Сәуитский катын мин сиңа әйтим. Хәзергә кадәр торганбыз икән гомер әрәм итеп. Менә хәзер Михайлов иптәш алдында күкрәккә сугып әйтәләм инде мин. Моя жена, ничек кәүне жена, настоящий Сәуитский жена дим. Хәзер яшәйк алдында, партийный иптәшләр алдында йозаклык инде. Хәзер без икәүләшеп пример булыйк инде. Кичә син дулап яткан буласың. Карт дурак дисең. Дурак кеше, бүтән эшче крестьянга пример булдымы соң? Кадерен, тәмен генә белеп торыйк инде. Бүтән нәсел руымыз өчен мәңгелек йозаклыгы булды инде бу эшләр. Икенче көнне эштән кайтышында Шафигулла агайны зур кызыл әләм тоткан хәлдә күрделәр. Урта бер җиренә урак белән чүкеш сурәте төшерелгән кызыл әләм аның җилкәсендә тыныч кына җилферди. Ул үзе уйшан, эшчән кыяфәт белән ире-ире һәм солдатча 1-2-3 үлчәүенә тигез басып, чит-читкә карамастан вакарлы һәм ире бара иде. Өенә дә ул шул кыяфәтендә кайтып керде һәм өендәгеләргә бер сүз дәшмәстән әләмне зур хөрмәт белән карават өстенә яткырып куйды да булай диде. Катын,
Балбална кишке әзірләп қой. Нинди балбалым? Нәрсәгә әзерләргә? Кемне булсан? Вәлиулланы әзерләдем. Син партейни түгел. Сиңа Вәлиулла дип йөртсәң дә, Шуртулла дип йөртсәң дә ярый. Безгә партейни кешегә баланы андый юк-бар дурманлы исемнәр белән атап йөртергә булмый. Бүген кичкә клубка алып барып, бөтен яшәйкә хузурында балага настоящий Савицкий исем куштырам. Җыен тузга язмаган нәрсәләр кайдан синең исеңә килә? Әдәм көлкесе булып бетәбез бит инде. Дурман баш. Ни сознатель булгач, ни эшләтәсең бит инде аны. Эшче крестьянга пример булырга теләмисең шул син. Бу эшләрнең кадерен белмисең шул син. Ирең дә үзең шикелле бер несознательный беспартийный кеше булса, гомерең буена әдәм хуры булып йөрерсең. Ә үзең шуны сизмәстә идең. Клубка барыр вакыт җиткәч, Шафигулла 6 айлык Вәлиулланы үз кулы белән кызыл әләмгә төрде дә, баланы сәрбигә тоттырып, үзе әләмнең таягына тотынды. Бәхетле җаннар, мин сиңа әйтим. Бәхете белән дөньяга килгән балалар, мин сиңа әйтим. 6 айлык вакытларыннан кызыл әләмнәргә төрелеп, яшәйкә хузурларына баралар. Телләре чыкмас бурын, мин сиңа әйтим. Сознательниккә язылалар. Кеше-кешедән, мин сиңа әйтим, йөз аклыгы белән үсәләр. Кадерен тәмен генә белсеннәр инде. Аталарының сознательнилегенә куанып, карт көннәрендә аларны кадер хөрмәт итә белсеннәр генә инде. Клубта Шафигулла кәкре басып, кешеләргә тантаналы төшү карап, татлы тамак кырынгалап йөрде. Аның күңеле шиктән тыш шат иде. Рәхимов иптәш кызыл тормыш төзү турында вагаз сөйләде. Вагазында Ленин сүзләреннән, Маркс әсәрләреннән, Калинин нутыкларыннан гыйбарәләр китереп, кызыл тормыш төзүнең һәрбер коммунистка, һәрбер сознательный эшчегә лазим икәнлеген бер дә шик калдырмаслык итеп баян итте. Вагаздан соң Рәхимов иптәшнең кушуы буенча Интернационалны күмәк җырладылар. Шафигулла агай сәрбигә җыр вакытында аяк өскә басып, шәлен салып торырга кушты. Шуннан соң әүвәлдән төзелеп куелган программа буенча тантаналы эшләр башланды. Шафигулла агай кызыл әләмгә төрелгән Вәлиулланы кулына алып, сәхнәнең нәкъ урта бер җиренә килде. Халык төркеменә карап, артистларча бер баш иде, аннан соң баланы яшәйкә сәркәтибенә китереп, төче тавыш белән Рәхимов өйрәтеп керткән нутык сыман нәрсәсен сөйләде. Менә бу бәхетле җанны, ратнуй баламны мин сиңа әйтим. Бүтән дөнья кызыл әләменә төреп, РКПның корыш яшәйкесенә тапшырамыз. Владимир Ильич үлде, әмма аның партиясы үлмәде. Иптәшләр, без үзебезнең балаларны Владимир Ильич кушкан юл белән алып барырга һәм РКПның корыш сафларына тагын бер сознательный эшче тәрбияләп үстерергә сүз бирәбез. Сәрби Җамал да сүз бирә. Ягез иптәшләр, тагын бер кат Интернационалдан җырлап алыйк. Вставай, проклятье заклиненный, весь мир голодных рабов, дели наш разум подмушенный, и смертный бой. Балага исем сайлау мәсьәләсе яшәйкә агзаларына тапшырылгач, һәркем үзе изге санаган һәм коммунистлык өчен яраклы исемне тәкъдим итә башлады. Нинел дип кычкырдылар берничә тавыш бер юлы. Ленин фамилиясының хәрефләрен кире яктан түзүдән хасил була диделәр. Ул исем бик күбәйде инде. Безнең яшәйкәдә гына 43 балага шул исем кушылды. Балалар үзара бит саташып бетәрләр, диде бер икесе.
Саташып етсәләр бигрәк яхшы. Коммунистический обществода берәм личностьләргә игътибар булырга тиеш түгел. Личность булмый, коллектив кына була, диде коммунистический университетның бер шәкерте. Ненилак, диде бер картрак эшче. Иптәш Калинин фамилиясы ахырыннан башына таба укыла. Кызыл чүкеш, хезмәт галәмәте һәм урак чүкеш эмблемының бер кисәге. Кызыл өргеш, революция ышкынын ялкынландыручы. Революция балтасы, контрреволюцияны төптән кисеп аударучы. Пар казаны, газ заводы, тагын бик күп шундый исемнәр тәкъдим ителде. Иң ахырдан гына Вакар белән Михайлов урыныннан торды. Владимир, давай! Владимир Ильич үлгән елда туган балаларның күбрәге һәм матур, һәм яңгырашы шәп булган шушы һәрбер коммунистка һәммә нәрсәдән кадерле булган исемне үз өстендә йөртсен. Давай, бу исем күп миллионнар бәйнәл миләл эшчеләрнең исемнәре булсын. Давай, бу исем эшчеләр арасында милләт айырмасы бөтүнең, шовинизм бөтүнең галәмәте, символы булсын. Шафигулла агай тәкъдим ителгән исемнәрнең күплегеннән аптырап, кайсын сайлау турында бер фикергә килә алмыйча тора. Сәрви исә мондагы эшләрне аңлап җитмәгәнлектән, кычкыручыларның Валиуллага яңа исем тәкъдим итү икәнен дә чын-чынлап белми иде. Аның хәзергә хәтле мондый эшне күргәне юк иде. Шафигулла агай сораулы кыяфәт белән Рахимовка карагач, сүзне ул алды. Ие, понимаешь, Владимир, чынлап та, татар баласына, понимаешь, әүвәл мәртәбә кушыла торган бу исем, һәр сәгатьтә, понимаешь, һәр минутта кадерле юлмашчыбызны искә төшереп тору белән бергә, понимаешь, бөтен дөнья сознательный татар эшчеләренең, понимаешь, инде милли шовинизм һәм дин дурманнарыннан, понимаешь, бөтенләйгә котылган икәнлекләрен күрсәтеп торачактыр, понимаешь. Бу эш, понимаешь, бөтен татар эшчеләренә коммунистлык үрнәге булыр, понимаешь. Шафигулла агайның бөтен йөзе һәм күзләре ачылып китеп, төши елмайдылар. Ризалык бирелгән иде. Эшче крәсиәнгә тагын бер кат пример булсын бу сознательный карт дисезме инде сез. Владимир, ура! Владимир, ура! Владимир Ильич, үз йортымда була, мин сиңа әйтим. Бәхетле җаннар, мин сиңа әйтим. Интернационалдан җәмәгать. Восставай, проклятье заклейменный, весь мир голодных рабов. Делит наш разум возмущенный, и смертный бой идти готов. Весь мир насилие мы разрушим до основания, а затем мы наш новый мир построим. Кто был ничем, тот станет всем. Владимир исеме кушуның кызыл тормыш өчен ярдәмен тәфсилләп сөйләделәр. Берәү чыгып, Валиулла Владимирның пионерлар сафына кабул ителгәнлеген сөйләп, аңар пионерлык билеты бирде. Берәү торып, кичкенә Владимирның яшейка мәдәни шифлыгына алынып, фикри тәрбия ягыннан Михайлов карамагына тапшырылганлыгын белдерде. Яшейка әгъзалары бала янына килеп, Володя, Володечка дип аны түш иттерделәр. Баланың өстенә яшейканың кызыл әләмен бөкрәйтеп тоттылар. Балага киемлек һәм чүпрәклек кызыл материя бүләк иттеләр.
Ата-анасына завод хисабыннан 30 сум акча бирделәр һәм Шафигулла белән Сәрвине һавага чөйделәр. Бу эшләр арасында берничә мәртәбә интернационал җырлап алдылар. Клубтан кайтып киткәндә Шафигулла агайның рух күтәренкелегенә чик чама юк иде. Елда 1-2 мәртәбә канатланып китеп, ул Сәрвинең кабыргаларына да мәзәкле генә төртеп алды. Катын, бәхетле генә җаннардан яратылган икәнбез. Бәхетле генә дә ана икәнсең син дә. Синең, минем анамнар бу бәхетләрне, бу шатлыкларны күрделәрмени? Балаң да изаклыгы белән пионер булып үсә. Үзең өчен дә мәңгелек изаклыгы. Минем өчен дә мәңгелек шатлык, мин сиңа әйтим. Балаң Владимир Ильич шикелле Владимир булып йөрсенче. Вәлиулла Шуртулла дип дилеңә дә алмассың инде. Әнә яшәйкә кешеләр шикелле Балуд ишкә дип сөярсең инде балаңны. Баласының исеме алмаштырылганын чын-чынлап әле шушында гына аңлап җиткән Сәрви күз яшлы тавыш күтәреп иренә бәйләнә башлады. Минем балам Владимир булырга урыс баласымын ул. Ана яшәйкедәге урысларым үз балаларына Владимир кушсыннар. Мөселман баласына катнашмасыннар. Соң урыс приказ бирә дип баланы тогырына чиркәүгә шукындырырга алып барырсыңмыни? Карт дурак, карт эт. Мин аларны 30 сумнар өчен баламны урыс ясаптырырга тагын. Акчалар да кирәкми. Кызыл шүпрәкләрендә дә башларына капласыннар. Сәрви Җамал, дурак. Дилләрен кырыр бу сүзләргә. Владимир Ильич исемен урыс исеме дип бәйләнгән өчен әллә ниләр күрсәгәлсин. Муллалар, пуплар, әгүз бисмиллалар, шовинизмнар, булманнар, оғылар безнең эшче халыкның сознательный тәмле тормышын шул yüzü караларын муеннары астарына китсен. Бер көнне шулай Шафигулла агай яшейка җыелышыннан бик соң гына кайтты. Һәм тәгәрәшеп йоклап яткан балаларын күреп, аның башыннан шик-шөбһәле уй йөгереп үтте. Сәрви, ачык, балалар, әллә бүген интернационалны җырламыйча яттылармы? Җырламасалар, күк җимерелмәс әле аннан. Ай, бурман баш, ана ни сознательный булгач, бала бузылмый нишәсен соң? Балалар, былбыллар, торыгыз әле, бәбекәләрем, торыгыз әле җаннарым, интернационалларыгызны җырлыйк әле бәгыркәйләрем. Торыгыз, былбыллар, торыгыз. Сезгә комсомолларга интернационалларсыз йоклау ярамый, уят була бит инде. Анагызга ярый, анагыз ул партийный түгел, комсомолда түгел. Әмма сезнең белән миңа интернационалсыз булмай, безгә ярамый. Балалар бик авырлык белән генә уянышып, теләмәстән генә аяк өсте бастылар. Һәм башка кишләрдәге шикелле йөзләрен Ленин рәсеменә юнәлттеләр. Шафигулла агай Володяны да уятып, бишегеннән алып, кулына күтәрде. Сәрвигә дә аяк өстенә басарга кушты. Һәм Сәрвинең урыныннан тормаганын күргәч, башындагы яулыгын тартып алып, аны ялан баш калдырды да, төше генә, ләкин җитдиятле тавыш белән интернационал җырларга кереште. Балалар да аның артыннан иярә башладылар, ләкин йокы исереклеге белән алар саташалар иде. Шафигулла агай аларның яңлышканнарын сизенеп, җырлауда бер тыныш ясады да, яңадан башыннан башлап җырлады. Вставай, проклятием заклейменный, весь мир голодных и рабов.
И пит наш разум возмущенный, и смертный бой идти готов. Весь мир насилием разрушит, доставали, а затем мы наш новый мир построим, кто был нищим, станет всем. Балалар яткач, Шафигулла агай Сәрвине шелтәләргә кереште. Эй, наданлык, эй, несознательнелек. Үзем өйдә юкта, балаларга юклар алдыннан интернационал җырлатырга да ярамыйсың бит син. Аларга әйтеп куелган бит, юклар алдыннан бер, юкыдан торгач тагын бер интернационалларын аяк өсте торып җырларга дип. Ул гына җитмәгән тагын. Без интернационал җырлаганда урыныннан да торып кузгалмыйсың, яулыгыңды салмыйсың. Булай итеп син балаларны бозасың бит. Балаларга начар пример күрсәтәсең бит. Мин балаларны 100 аклы белән үстерергә тырышам. Син мин әйтим, аларга 100 каралыгы ясыйсың. Үзең Владимирны мин әйтим, коммунист итеп тәрбияләргә бүтән яшәйкә хузурында, бүтән партийный иптәшләр анда клубта ант иттең. Үзең мин әйтим, башыңа дурман ялаган шул синең. Харап булган икән. Балалар җырлый-җырламый йокыга киткәннәр икән. Күк җимерелеп төшмәсә ярар иде инде. Күк җимерелмәсә имеш. Күк җимерелде дип исең киткән. Күк җимерелүдән дә яман ул. 10 тапкыр яман, 100 тапкыр яман, миллион тапкыр яман. Адамның мин әйтим, партийный обязанности бар. Булай итеп торсаң мин әйтим, кызыл тормыш төзү кайда да, партийнлеге кайда. Бу көннән соң Шафигулла агай балаларыннан һәр кич вә һәр иртә интернационалны 2 тапкыр җырлата торган булды. Үзем өйдә юк көннәрдә җырламый кала торганнар өчен булыр янәсе. Вставай, проклятием заклейменный, весь мир голодных и рабов. И пит наш разум возмущенный, и смертный бой идти готов. Весь мир насилием и разрушит, доставание, а затем мы новый мир построим. Шафигулла агай балаларын артына тезеп митингтан өйгә кайтып кергәндә, Сәрви һәм күрше карчык Мөхиб абыстай үзара тыныч кына сөйләшеп утыралар иде. Шафигулла агай артындагы төркемен Смирна командасы белән алларына бастырды да, олы улына нутык сөйләргә кушты. Комсомол бала яхшы ятлаган дугалыкны укыган шикелле ярым сөйләп, ярым укып китте. Польша буржуазиясе вахши жанварларга безнең баһадир иптәшебез Энгел иптәшне үтертте. Буржуазия яхшы белеп торсын. Безнең иптәшләребез комсомолларны үтереп кенә, ул үзен коткарып кала алмас. Шаһид булган бер Энгел иптәш урынына безнең сафыбызга меңнәр, миллионнар эшче крестьян яшьләре тезелерләр. Без комсомоллар буржуазиягә каршы рәхимсез сугыш ачып, Энгел иптәшнең кан үчен алырбыз. Бер Энгел иптәш урынына biz буржуа ялчыларының меңнәрен җир йөзеннән юк итәрбез. Яшәсен Польша комсомоллары, яшәсен бөтен дөньяның коммунист яшьләр союзы, яшәсен 3-нче интернационал. За делом! Коммунистическим партиям будьте готовы! Всегда готов! Аннары Шафигулла агай кунак карчык алдына басып, үзе сөйләргә кереште. Эй, Мөхиб абыстай, уйласаң, җыларсың. Бәхетсез дә заманнарда, несознательный ата-ана кулларында бәхетсез җаннар булып кына үскәнбез дә. Безнең яшь заманнарда бу эшләрнең исе дә булмады бит. Бүстеклә мин сиңа әйтим гафиллектә. Менә бу Кызыл арсланнар хәзер мин сиңа әйтим,
Сәуит бәйрәмнәрен бәйрәм итеп, изге демонстрацияләргә чыгып, бөтен буржуазларның мин әйтим, котларын очырып, йөз аклыгы белән мәңге бәхет бүсәләр. Ә без мин әйтим, синең белән 1 май көннәрендә гафил уздырып, дурманды әгузи бисмиллалар укып, демонстрация дигән нәрсәләрнең төсен дә күрмичә мәңге хурлыкта үстек. Уйлап торам да исләрем китә. Безнең әти бишараны беләсең бит инде син. Үлгән кешене сүксәң яхшы түгел, я сүкмәсәң мин сиңа әйтим. Үзеңә ул дурак карт, самый настоящий несоздатель дурмары бит. Корт күнендә кутырынып, ишанга кул биреп, әллә нинди дурманды дугалар укып, зикр әйтәм дип, әллә нинди әкәмәтләр эшләп, зикр мәҗлесенә барам дип, бәйрәм кичәләрендә ишаны авылына барып йөреп, эшен калдырып, бүтән хуҗалыгымызны эштән чыгарып йөрде. Без не балаларны шунда ишан янына алып барып, оннан өшкөртеп, оннан дугалыкларын күңелдән ятлатып укытып, әйдәм курайтып йөрде иде бишара. Мөхибәбей, күләрсең дә җыларсың да бу эшләрдән. Атабыз бишараның пәртәйни булмау аркасында әйдәм куры булып йөргәнбез икән. Ә менә бу кызыл арысланнар, булар настоящий бәхетле җаннар икән. Изге демонстрация сәгатьләре якынлаша. Польша буржуаларының котларын чыгарыр сәгатьләр мин сиңа әйтим. Изге эшләргә ашкынып торган. Минем былбылларым бу демонстрациянең алгы сафында булыр Алла бирсә. Чурт, нинди Алла бирсә булсын ди, гел ялыш ычкынырга гына тора шушы Алла сүзе. Кичке сәгать 10-нарда Шафигулла агай балаларын күптән инде үз фиркаларына озатып, bir кулына 6 айлык пионер Володяны күтәреп, икенчесенә гөрләп яна торган факел тутып, пионерлар фиркасының 1-нче сафында алар белән берлектә әле күмү маршын, әле интернационал җырлап бара иде. Төннең яңгырлы, яшенле булуына карамастан, демонстрация мәйданы кулларына факеллар тоткан комсомол һәм пионерлар белән тулды. Тиешле көйләр белән тиешле күмәк җырлар кат-кат җырланды. Тиешле оешма тарафыннан җибәрелгән хатиплар тиешле сүзләрне тиешле тавыш һәм аһаң белән әйтеп, тиешле нутыкларны сөйләделәр. Балалар фиркасы тиешле урыннарда тиешле аһаң белән "Мы все готовы" дип кычкыра тордылар. Шафигулла агайга төн уртасында факеллар арасында шушындый уйышканлык белән ясалган бу демонстрация гаять мәхәббәтле тәэсир итте. Һәм ул янында басып торган пионерга сүз кушты. Мин сиңа әйтим, Польша буржуйларына күрсәтәсе бу эшләрне. Польша министрларын бәйләп алып киләсе бу мәйданнарга. Бу кызыл арысланнарны күреп, бу сүзләрне ишетеп, кутлары чыксын иеп, муен астарына килгән җырткычларның. Яңгырлы яшен астында йокысыннан уянып, куркынган һәм суыктан чыкайган, көйсезләнә җылый торган Володя башта Шафигулла агайны бераз кәефсезләндерсә дә, ул рухын төшермәде һәм әледәге баягы пионерга карап тагы сөйли башлады. Мушинник, нәни әле шул, төшенеп җитми әле шул. Зурайгач, үзе дә рәхмәт укыр әле. Мәңге бәхетле бала мин сиңа әйтим. Безгә моның шикелле вакытта мондый бәхетләр кайда да, мондый шатлыклар кайда. Кеше-кешедән мин сиңа әйтим. Көйсезләнү, җылаулардан соң Володя арып, ничектер биришеп, тавыштан чыгармаслык дәрәҗәдә изелеп киткән иде. Шафигулла агай аны шул хәлдә өйгә алып кайтып, Сәрвигә тапшырды. Мә кызыл былбылыңны. Атасының кадерен белеп үссен инде. Несознательный анасы кулына калса, ишаракаем, пионер башы белән демонстрациягә дә чыга алмый калыр иде әле. Ана җүнле булмаса, бала мәшәкате ата башында була икән инде ул.
Демонстрацияның 3-нче көнендә Володя үпкә шышу авыруы белән авыр хәлдә ята иде. Сәрви ничәнче мәртәбәдер инде Шафигулла агайга бәйләнде. Син карт дурак кына харап иттең. Баламны үзеңнең кытырынып йөрүең генә җитмәгән. Бер гынасыз балаларның тәкатьләрен кырытып йөртәсең, карт дурак. Акылдан шашкан. Юк сүзне сөйлисең син әнисе. Несознательныйга барасың. Язмышы шулай булгандыр дияргә кирәк син. Син партийный түгел. Сиңа ничек дисәң дә ярый. Демонстрациягә чыкканга карап бала авырыймсың. Бүтән дөнья комсомоллары, бүтән пионерлар ул көнне демонстрациягә чыктылар. Берсе дә урмадылар. Һәммәсе арсланнар шикелле йөриләр, мин сиңа әйтим. Әнә, иңгел товарищны әле комсомол булып җиткәч, буржуазия үтертте бит. Әле безнең Володя 6 айлык пионер гына бит ул. Мәңге исаклыгы. Бала үлем хәленә килгәндә, Шафигулла агай каушаган кыяфәттә аның бишеге янында дәва шешәсен сузып утыра иде. Дәвасын күбрәк итеп пешертеп карыйга ләнисе. Кырырсың инде. Бу хәл җиткәч, исән вакытында азапланганың гына җитмәгән. Тагын үлем хәлендә дә баламны азапламакчы буласың. Нишләтеп багый икәнсең бу кызыл булбылымны? Яшәйкә секретарына барып әйтеп баксам ничек булыр икән? Партия зурлары берәр юл тапмый калмаслар әле. Барыйм әле. Яшәйкәгә барыйм әле. Зәгъфран белән язып ишергә берәр нәрсә бирмәсләрме? Аның фикеренә, тәлинкәгә зәгъфран белән интернационал язып ишертеп карасаң, шифасы булмас микән дигән сыманрак бер нәрсә килгән иде, ләкин ул аны Сәрвигә әйтергә җөрьәт итә алмады. Баланың җан бирүе беленгәч, Шафигулла агай тавышсыз гына җылап җибәрде дә, моңлы, күз яшьле тавыш белән көен бик ригая итмичә генә күмү маршы җырлады. Җылый-җылый җырлады, бер-бер артлы 3 мәртәбә җырлады. Күмү мәсьәләсендә дә Шафигулла агай хәленнән килгән кадәр бик тырышты. Кызыл күмү ясап, тагын эшче крестьяннарга пример булыйм әле. Үзем өчен дә, Володя өчен дә бөтен партия алдында 100 аклыгы булсын әле, диде тырышты. Табут сатып алып, аны кызыл буяуга буяттырды. Каберне мөселман каберстанына түгел, уртак каберләр каберстанына казыттырды. Үзенең һәм балаларының җиңнәренә бәйләр өчен кызыл һәм кара чүпрәк катыш бәйләүчләр тектиреп алды. Мәетне кабергә зата барыр өчен гармунда күмү маршын уйный белә торган 2 комсомолны чакырды. Табут эчендә Володяның күкрәгенә пионер значогын тигеп калдырды. Мәетне затканда Шафигулла агай юл буе гармунчылардан уйнатып, үзе бер туктаусыз күмү маршын җырлап барды. Тамагы карлыгы беткәнче җырлады. Мәет кабергә төшкәч, туфрак ташлаганчы, ул шартын китереп нутук сөйләде. Кадерле иптәш Володя, син кеше-кешедән эшче крестьяннарга пример булып, изге пионерлар içinde РКПның курыш сафларында үстең. Мәңге мин сиңа әйтим, 100 аклыгы белән кеше-кешедән мин сиңа әйтим, dünya эшче крестьяннары өчен җаныңны да кызганмадың. Жырткыч буржуазлар, капиталистлар, байлар, банкирлар аркасында мин сиңа әйтим, син дөньядан вакытсыз киттең. Синең гәүдәң безнең арадан җуялса да, ләкин мин сиңа әйтим, синең исемең безнең арада мәңге яшәр. Без мин сиңа әйтим, сине мәңге онытмабыз. Син үлдең, ләкин синең эшләгән эшләрең мин сиңа әйтим, үлмәде. Син үлсәң дә мин сиңа әйтим, синең юлың
Senin partiyan мәңгіге қалды. Біз барымызда мен сен айтайым, шол жолда жандарымызды құрбан етерге ант етеміз. Ішші крестьян яшьләре меңәрләп РКП'ның құрыш тафларына yazılıp, senin ismini мәңгі калдырырлар. Мәйет күмелеп беткәч, Шафигулла агай балалары белән берлектә тагын 3 мәртәбә күмү маршын җырлады. Җылый, үкси җырлады. Бер көнне Шафигулла агай Мәскәүгә җыенды. Барам дигәч барам. Авылдагы йортымның каралтыларын сатам да барам. Кире беткән карт дурак. Партийный кеше бер син генә түгел. Синнән башка кеше бер кеше дә булай кытырынып йөрмей. Ой, несознательный. Дурман бар. Бәледә 6 ай сабыр иттем инде. 6 айдан бирле инде төннәрен йокламый шуны уйлап чыгам. Мәскәү дигән калаларга барып, Владимир Ильичнең йөргән урамнарын, торган йортларын күреп, кабер туфракларына йөзләремне сүрсәм иде дим. Сиңа беспартийный кешегә мин сиңа әйтим, барсаң да ярый, бармасаң да ярый. Әмма ләкин безгә, партийный җаннарга. Эй, катын! Йорт каралтыларын сатарга барган җиреннән авылдан Шафигулла агай бик ашыгып кайтты. Ашыгы белән каралтыларны өчсезрак сатып ташладым инде. 2-3 көн соңга калсаң, Мәскәүдәге бәлеш суыныр иде шул. Әйтерсең лә хаҗга бара. Эй, дурман баш. Хаҗга бару түгел имеш. Хаҗга бару шул. Синең дурманлы хаҗларыңнан 1000 мәртәбә, миллион мәртәбә искерәк хаҗу. Партийный хаҗга барам шул. Ашыгуның сәбәбе дә бар. Сезгә беспартийләргә бер нәрсә дә түгел. Әмма безгә, партийный җаннарга, һәрбер кыймылдавыңны да исәп-хисап белән йөртергә тиеш була. Менә июль числосының башларында Париж дигән илләрдән Мәскәү калаларына изге коммунарларның әләм шәрифләре килеп җитә. Бөтен эшче крестьян өчен иң беренче шатлык көннәре. Менә шуны ишеткәннән бирле төн йокларым юк түгел. Владимир Ильичнең кабер шәрифләренә барган юлы шул шәриф әләмнәрен күрсәң иде. Шул изге җаннарны каршы алсаң иде. Шул көннәрдә партийный бәндәләр комментирингә җыелган бөтен дөнья эшче крестьяннарының нурлы йөзләрен күрәчәк. Аларның изге сүзләрен ишетәчәк. Эй, мин сиңа әйтим, шул көннәрдә изге калаларда булып, шул бәхет шатлыкларга ирешсәң, мин сиңа әйтим, бер көн кичекми китәм. 1 сәгать кичекми китәм. Шафигулла агай бу көннең кичендә Сәрви белән берлектә 4 кызыл әләм хәзерләде. Булар барысы да мин сиңа әйтим, бөтен эшче крестьяннардан бүләк инде. Берсе, бөтен эшче крестьяннан Калинин иптәшкә. Берсе мин сиңа әйтим, бөтен дөнья эшче крестьяннарыннан Зинюов иптәшкә. Берсе мин сиңа әйтим, әләм шәриф китергән бөтен дөнья француз иптәшләренә. Берсе мин сиңа әйтим, бөтен дөнья иптәшләреннән үзебезнең бөтен дөнья РКП-сына. Глаулинарына булгач, кечерәкләре гаеп итмәсләр инде. Хәлдә барыбы белән бигайба диярмен. Юл хәзерләнүе тамам булгач, Шафигулла агай хатыны һәм балаларына соңгы сүзләрен әйтте. Ерак сәфәрләргә китәм инде. Сау сәламәт күрсәгие. Атагыз изге җирләрдә, изге туфракларда була инде. Владимир Ильич каберләре өстендә мин сезнең өчен дип атап, күмү маршы җырлармын.
Аның кабереннән изге чишмә чыкмыйча калмагандыр әле. Сезгә буйрган булса, шул изге чишмәләрдән суды алып кайтырмын. Изге илләрдә үлән итә калсам, хәтерегездән чыгармагыз. Әледән әле күңү маршын җырлап, миңа багышлый торган булыгыз. Аналары, син күз кулак бул. Балалар көндәлек интернационалларын җырлый барырга онытмасыннар. Бу бәхет, бу шатлыкларның бик кадерен белегез. Мондый изге сәфәрләр сезнең иптәшләрегезнең аталарыннан бик әз кешеләргә генә насыйп була. Эй, кызыл арсланнарым. Эй, кызыл булбулларым. Эй, кызыл балакайларым. Шәфигулла агайның күңеле йомшарган иде. Ул артык сөйли алмады. Аяк өсте басып, күз яшьле тавыш белән интернационал җырларга тотынды. Җыр тамам булгач, балалары һәм хатыны белән кочаклашып күреште дә, бүктәрен аркасына тагып, кулына озын таяк алып, бәхетле елмайган килеш өйдән чыгып китте. Үч көннән соң Красный тыл исемле газетада Шәфигулла агайның портретын басып, түбәндәге сүзләрне язып чыгардылар. Рабочий крестьяннарга тагын бер пример. Массадагы сознаниенең артуы удивительный бер темп белән бара. Почти 60 яшына достигать иткән татарин рабочий Шәфигулла әле недавно гына партияга записаться иткән булса да, религиозный дурманнарны к черту җибәреп, полный сознательность проявить итте. Хатынының бисмиллалы бумагысын кусокларга рвать итеп, рабочий публика арасына алып килеп таптады. Новорожденный ребенкысына Владимир исеме куштырды. Татар буржуалары, муллалары, кулаклары праздновать итә торган праздникларны к черту җибәреп, советский праздникларны итә башлады. Пасха празднигында новый стиль белән живая церковь иткән времяда праздновать итте. Семьясында красный быт төзеп, хатынына мулла укыган никахны бузып, по коммунистический регистрация белән генә тора башлады. Балаларын бүтән религиозный дурманнардан освободить итеп, полный коммунистический быт белән торырга привыкать иттерде. И, наконец, товарищ Ленинның гробын зиярат итәр өчен авылдагы хозяйствосын сатып, Москвага поехать итте. Шәфигулла, власть представителе, товарищ Калининга бүтән рабочий крестьяннан красный знамя подносить итәчәктер. Бу сознательный картның станокта эшләүенә скоро 50 лет туладыр. Фабрик ячейкасының предложениесе буенча, фабрик администрациясе аны герой труда итеп объявить итәчәктер. Сез халкыбызның атаклы язучысы Фатих Әмирханның Шәфигулла агай дигән әсәре буенча эшләнгән радиотамаша тыңладыгыз. Инсценировка авторы Рөстәм Акъегет, режиссеры Фәрит Җәләй, тавыш операторлары Асия Бикбау һәм Гөлсинә Дәүләтшина. Уенда катнаштылар Шәфигулла агай, Рауил Шәрәфи, Сәрби Җамал, Нәҗибә Ихсани, Бала, Фирая Әкбәр, Михайлов, Ринат Таҗетдин, Рәхимов, Илдус Әхмәтҗан, алып баручы Айрат Арыслан. Радиотамаша 1994 елны магнитофон тасмасына язылып алынган. Әдәби-драматик тапшыруыбыз шушының белән тәмам.